Шакир 2023 жылның декабрендә контракт төзеп махсус хәрби операцияга китә. Алгы сызыкта хезмәт итә. Берничә ай элек ул яраланып госпитальгә эләгә. Госпитальдә дәваланганнан соң Шакир гаиләсе янына да кайтып килде. Шунда алар никахларын рәсмиләштерде. Шакир махсус хәрби операциядә катнашучыларга, ярдәм итүче райондашларга рәхмәтен җиткерде. Каждая помощь, да, вот там, не то, что там материальная, не то, что там еще какая-то, вот самое главное, вот, даже вот быть рядом, там, опорой, да, плечой, это тоже самое главное. Недавно вот глава приезжал, спасибо им, потом Митрейские вот эти муслимского района, волонтеры, Рузаль, Ильшад Ябаров, потом помощь Джалилова. Это, знаете, тоже такое ощущение, да, вот это наоборот дух поднимает, да, так толкает, что вот есть такие люди, да, которые вот заботятся. Спасибо им всем, что вот так поддерживают наших бойцов. Они этим и смело двигаются вперед. Бүген ул махсус хәрби операциягә китү өчен комиссия үтә. Аңа да махсус хәрби операциядә катнашучы башка егетләргә дә җиңү белән исән-сау әйләнеп кайтуларын телик. Беренче июньнән контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә түләү күләме артты. 1 августка кадәр контракт төзүчеләр 1 миллион сумга кадәр түләүләр алырга мөмкин. Шуны истә тотып, чит төбәкләрдән дә Татарстанга килеп контракт төзүчеләр бар. Контракт тәртибе һәм шартлары турында алдагы чыгарылышларыбызда җиткерербез. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.